Бисмилла, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля набина Мухаммад, ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Әмма бәгъд, барча мактау һәм сәналар безне юктан бар кылып, төрледән төрле нигъмәтләре белән сөендереп, шатландырып торган галәмнәрнең хуҗасы Аллаһы Тәгаләгә барып ирешсә, сөекле пәйгамбәребезнең рухына, әһлел бәйтенә түребездән чыккан салават шәрифләр дә барып ирешсен иде. Әлхәмдулилләһ, Аллаһның рәхмәте белән Рамазан аеның 20 көне үтеп тә китте. Шулай бит, әле генә каршы алган идек. Ә инде Рамазанның 10 көне генә калып бара, шулай бит. Менә шуңа да без соңгы 10 көнлекнең фазыйләте турында сөйләшербез, әмма аңа сөйләшкәнчегә хәтле, менә җәмәгать, менә бу вакыт узуны без әйткән идек, иң беренче дәрестә кыямәт көненең бер галәмәте дип, шулай бит, әгәр дә вакыт тиз уза, тиз үтә икән, бу кыямәт көненең бер билгесе. Менә ничек Рамазан ае тиз узып китте, безнең гомеребез дә шулай үтеп китәчәк, иртәме, соңмы, менә шушы Кыямәт көне җитәчәк, Аллаһ белән очрашыр вакыт җитә. Шуңа күрә менә шушы тиз вакыт үтүлә ничәнче Рамазанны озатабыз, безне уйландырырга тиеш. Нәрсә мин әзерләдем? Нинди гамәлләр белән мин Аллаһ хозурына барачакмын? Кайчан булса да мин бәребер бу дөньядан китәчәкмен. Менә шушы Рамазанга да Аллаһы Тәгалә ирештерде икән мине, мин күпме изгелек кылдым, гөнаһлардан тыя алдыммы дип, без үзебезгә һәр вакытта да сорау бирергә тиешлебез. Чөнки без шулай үзебезгә анализ ясамасак, үзебезне хисапламасак, шулай бит изгелегем күбрәкме, гөнаһлы гамәлләрем күбрәкме, кайсысы үлчәүләрдә авыррак булачак дип, без инде үкенечтә булачакбыз. Менә шуңа да җәмәгать, менә бу соңгы Рамазан ае ункөнлеге аерым шундый фазыйләткә ия. Ни өчен? Әгәр дә без әле менә Рамазанның беренче 20 көнлегендә өлгермәдек икән, изгелек кылырга, Коръән укырга да, сәдакалар бирергә дә, ифтар кылдырырга да, зикер тәсбихләр әйтергә дә, намазлар укырга да, тәхәҗүдкә торырга да, мәчеткә килергә дә, догалар кылырга да. Менә тагын безнең әле шушы 10 көнебез бар, теге 20 көнне инде наверстать итәргә. Наверстать упущенный диләр урысчалатып әйткәндә. Шулай бит? Җәмәгать, менә бу соңгы 10 көнлек аерым фазыйләткә ия дидек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәссәлам дә соңгы 10 көнлектә бик каты тырыша иде. Нәрсәдә тырыша иде? Изгелектә, гыйбадәттә, хәерле гамәлләрдә. Менә Муслим җыентыгында килә торган хәдисне карасак, Айша анабыз әйтә, Кәнә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм яҗтәһиду фи ашри авахир ма ла яҗтәһ фи гайрихи. Башка вакытларга караганда да иң каты тырышлыкны ди, изгелектә, гыйбадәттә ул ди куя иде шушы соңгы 10 көн 10 көнлектә ди. То есть Рамазан аеның соңгы 10 көнлеге керде икән ди, ул тагы да ди тырыша иде гыйбадәтен арттырырга, ягъни төнге намазларын күбрәк укырга, Коръән укырга, зикер әйтергә, дога кылырга. Һәм менә икенче шулай ук Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә Айша анабыз әйтә, Кәнә Нәби саллаллаһу алейһи ва сәлләм ди, Иза дахала ашру э, мин Рамадан ди, шәддә мизараху ва хия ләйләһу ва айказа әһләһу ди. Шушы Рамазан аен соңгы 10 көне керсә ди, шәддә мизараху, то есть э, бик каты гыйбадәттә тырышлык куя ди. Һәм төнен торгыза. Ул төнне ди, э, төнен бик әзен генә йоклап, ә күпчелеген гыйбадәттә, төнге намазлар укуда, Коръән укуда, дога кылуда үткәрә иде. Хәтта ди, гаилә әһелләрендә ди, уята иде ди. Хатыннарын, балаларын, э, гаилә әһелләрендә ди, шушы төннәрне ди, изгелектә үткәрергә тырыша иде. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм тагы шушы соңгы 10 көне нәрсәсе белән аерылып тора? Безнең инде бу якларда бик ул күренеш, ул сөннәт онытылган, үлгән дисәк тә була. Бу якларда бер дә күргән юк. Ул да булса, пәйгамбәребез соңгы 10 көндә иктикафка керә иде. Менә ул шәһәрләрдә, Казан җирләрендә, э, районнарда менә күрәбез, кардәшләребез иктикафка керә. Нишләптер бу якта ул вообще э, күргән э, чит нәрсә шикелле теге. Монда иктикафка керсәң, наоборот, сиңа җүләрләнгән мәллә дип карарга мөмкиннәр. Нимә Мансур абый? Нәрсә дигән сол иктикаф? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм соңгы ун көндә мәчеттә тора иде. Бөтен эшләрен калдырып, ун көнне мәчеттә тора иде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәчеттә гыйбадәттә, намазда, зикр кылуда, Коръән укуда, догада. Нәрсә өчен шулай эшли иде? Шушы бөтен соңгы ун көнне әрәм итмәскә, кешеләр белән аралашмаска, ә бөтен шушы ун көннең фазыйләтен гыйбадәттә, изгелектә үткәрер өчен. Чөнки урамда, эштә йөргәндә бәрібер нишлисең? По-любому гайбәтенә кереп китәсең син, каядыр кеше белән әйткәләшеп тә алырга мөмкинсең. Буш сүз дә, мәзәк тә һәм шуның белән уразаңа да соңгы ун көннең инде шушы фазыйләтен дә югалтырга мөмкинсең. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә бу кеше белән аралашуны киметеп, шушы соңгы ун көндә мәчеттә генә үткәрә бөтен вакытын. Әмма җәмәгать, э, менә моның икенче ягы да бар. Кеше кем дә кем иктикафка керде икән мәчеткә, э, торырга, гыйбадәт кылырга, ул мәчеттә дә гыйбадәт белән мәшгуль булырга тиеш. Телефонда утырырга да түгел, башка килгән дуслар белән дә ләшит сатырга тиеш түгел. Ул менә бөтен 24 сәгатен Коръән укуда, догада, зикердә, тәсбихтә булырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм игътикафка шуның өчен керде. Моңа Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган э, хәдистә Айша анабыз әйтә: "Кана наби саллаллаһу алейһи вәсәлләм яътакифу ашра авахир мин Рамадан хатта таваффаху Аллаһу азза ва җәл, сумма i'такафа азваҗуху мин бa'дихи" ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди, Рамазан аеның соңгы 10 көне җиткәч ди, ул ди мәчеткә игътикафка керә иде. Игътикафка, то есть мәчеттә яши башлый иде. Мәчеттә ашый, мәчеттә йоклый, әмма күп өлешен гыйбадәттә үткәрә иде. Кайчанга хәтлек ди? Үлгәнчә хәтлек Рамазанның соңгы 10 көнен менә шулай игътикафта үткәрде ди. Менә шуңа күрә җәмәгать кеше булдыра ала икән, теге отпуск алып анда, ничектер эшен киметепме, э, әгәр дә инде теге 10 көн буена ук игътикафка керә алмаса да, ул керә ала, мәсәлән, кайбер билгеле вакытларын. Мәсәлән, э, төннәрен яки анда э, так саннарда э, кадер кичен тота торган көннәрдә әле без аны хәзер алачакбыз. Ни өчен? Менә шушы тагын да күбрәк кадер киченә тап булыр өчен, тап кадер кичен нитер өчен, кадер киченең фазыйләтен алыр өчен. Чөнки җәмәгать соңгы 10 көндә менә без хәзер Э, икенче, ай, өченче фазыйләте, беренчесе дидек инде э, нәрсә дидек? Соңгы 10 көн Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм э, бик каты гыйбадәттә тырышлык куя дидек. Шуңа күрә безгә соңгы 10 көндә гыйбадәттә тырышлык куярга кирәк. Икенчесе игтикафка керә дидек. Һәм өченчесе соңгы 10 көндә җәмәгать елның иң хәерле төне яшерелгән. Иң хәерле төн Кадер киче дип атала. Ул Рамазан аеның соңгы 10 көнендә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә менә шуңа да иттикафка керә иде, шушы төнне тотыр өчен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Бухари җыентында килә торган хәдистә, Тахарру ләйләтел кадри фи витр мин ашр авахир мин Рамадан ди. Эзләгез, ди, Кадер кичен, ди, Кадер төнен, ди, Рамазан аеның, ди, соңгы ун көнендә һәм так көннәрендә, ди. Менә бу хәдис күрсәтә, димәк, Кадер киче, Кадер төне, җәмәгать, Рамазан аеның соңгы ун көнендә һәм Так көннәрендә 21 Рамазан, 23 Рамазан, 25-е, 27-се яки 29-ы. Менә шушы так көннәрдә безнең кадер киче, кадер төне булырга мөмкин җәмәгать. Ә нәрсәсе белән аерылып торасың? Менә Аллаһы Тәгалә үз хикмәте белән кайбер вакытларны, кайбер айларны, көннәрне, төннәрне башка вакытка караганда өстенрәк, фазыйләтлерәк әҗерлерәк итеп куйган. Һәм менә бу кадер киче дә бик фазыйләтле. Моның шикелле башка бер кич тә юк җәмәгать. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә әйтте: "Инна анзална фи ләйләти мубарака". Без Коръәнне ди мөбарәк бер кичтә иңдердек ди. Беренчедән, Коръән шушы төндә иңә башлаган, иңгән. Икенчедән, Аллаһ Тәгалә аерым сүрә дә иңдергән шушы Кадер киченә багышлап. Ул беләбез инде, Кадер сүрәсе, шулай бит? Инна анзална фи ләйләтил кадр. Без ди Коръәнне ди Кадер кичендә иңдердек ди. Вә ма адрака ма ләйләтул кадр. Син каян беләен соң шушы Кадер киченең нәрсә икәнен ди. Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр ди. Шушы төн ди, шушы кич ди, 1000 айга караганда хәерлерәк ди. То есть шушы кичтә кылынган гыйбадәт, шушы кичтә укылган намаз булсынмы, э, Коръән булсынмы, әйтелгән зикр тәсбихләр булсынмы, э, сәдакалар бирү булсынмы, э, Коръән уку булсынмы, дога кылу булсынмы, Шушы 1000 ай, ни, 1000 ай буе шушы гыйбадәтне гыйбадәт кылган кебек әҗер аласың икән. То есть, шушы төнне гыйбадәттә үткәрсәң, син 83 ел буе гыйбадәттә, менә шушы нәрсәне эшләп үткәрдең шушы төнне, намаз укып үткәрдең икән, 83 ел буе Намаз укыган кебек әҗер аласың. Әгәр дә шушы төнне Коръән укып чыктың икән, кадер киченә эләктең икән, 83 ел буе Коръән укыган кебек әҗер аласың ди галимнәр. Әгәр дә шушы төнне дога кылып яки зикр тәсбихтә үткәрәсең икән, шу 83 ел буе, ягъни 30 мең төн шушы гыйбадәт кылган кебек әҗер аласың икән, җәмәгать. Әгәр дә шушы төнне инде без тота алсак, Һәм нәрсә диде? Шушы төндә тәнәззәлүл мәләикәт вә руху фиһа биизни раббихим мин кулли әмр. Һәм Аллаһның әмере белән ди шушы төндә бик күп фәрештәләр иңә ди. Фәрештәләр төшә ди адәм балаларына инде бәрәкәт, рәхмәт сорап, кемнәр Аллаһка гыйбадәт кыла. Һәм шушы төн ди имин төн булачак ди. Бу төн ди нәрсәсе белән аерылып тора ди? Җил дә исмәс ди бу төндә ди. Әйе, этләр дә өрмәс тә, уламас ди. Бу төндә инде кояш та теге аерым э, нур белән чыгачак, э, башка көннәрдәге кебек түгел. Шуны бик тыныч төн булыр бу. Башка төннәрдән аерылып тора торган. Әмма җәмәгать, әгәр дә шушы билгеләрне күрсәк, Кояш менә икенче төрлерәк чыкты, нурларын теге бик нитмичә генә, матур гына диек инде. Төн этләр дә өрмәде, шулай бит, җил дә чыкмады, ягъни признаклары булды икән. Моны бәребер галимнәр әйтә, сөйләп йөрергә ярамый ди. Чөнки бит инде без бик ялкау, шулай бит. Менә монда да килгәч бит тыныч кына дәрес тә тыңлый белмибез, шулай бит, утырып кына. Вот. Шундый нирәк бит инде без әзрәк, гамьсезрәк димме инде, ялкаурак. Әгәр дә кешегә әйтсәң, кадер төне булды бугай, төн бик тыныч булды, этләр дә өрмәде, кояш та икенчерәк чыкты дип, кеше инде, ә, все, кадер киче булды, бетте икән дип, калган төннәрне нәрсә? Гафиллектә үткәрергә мөмкин. То есть таравихка да йөрми башларга мөмкин, Коръәнне дә кулга алмаска мөмкин, дога кылуны да туктатырга мөмкин. Ә кеше шушы 10 көнне тулысынча гыйбадәттә үткәрсеннәр өчен галимнәр әйтә, шушы төннең билгеләрен күрсәң дә, аны әйтергә ярамый, яшерергә кирәк ди. Кеше гафиллектә үткәрмәсен өчен шушы төннәрне җәмәгать. Һәм э, әйткәнемчә, э, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм так көннәрдә эзләргә кушты. Һәм әле икенче Бухари җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Ман кама ләйләтул кадри иманан ва ихтисабан ди, гуфира лаху ма тaqaddama мин занбихи ди. Кемдә кем ди, шушы төнне ди, шушы төнне Кадер киченә эләгеп инде. Иман белән, имансыз бер нәрсә дә, бер ни гамәл дә кабул булмый. Шулай бит? Ихтисабен, әҗер, савап өмет итеп ди. Намазда үткәрә икән ди, Аллаһы Тәгалә шушы төнгә хәтлек булган бөтен гөнаһларын гафу итәр ди. Шуңа күрә җәмәгать шушы төнгә тап булып, шушы төнне намазда үткәрә алсак, шулай бит, монда мәчеттә таравихны укып кайттык, өйгә кайткач тагын өстәмә әле икешәр-икешәр итеп инде тәһәҗҗүд намазлары өстәмә тагын намазлар укыйбыз икән. Әгәр дә инде намаз укып ардык икән, утырып Коръән укыйбыз икән, әйе, утырып та. укырга ардык икән, яткан килеш зикер итеп ятабыз икән, шулай бит. Яки догасын кылабыз икән, әле кадер киченең бар аерым бер догасы да җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм э, Ибн Маҗа җыентыгында килә, Айша анабыз әйтә, "Я Расулуллаһ" ди, әгәр дә шушы кадер киченә ди, тап булсак ди, нинди дога белән иң хәерле дога белән нинди дога белән мөрәҗәгать итим дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте ди, Тәкулина, син әйт ди, Аллаһумма иннәкә афуун тухиббул афва фa'фу анни. Менә шушы доганы әйт ди. Аллаһумма, и Раббым, и Раббыбыз, иннәкә дөреслектә син афуун. Афуун, то есть э, гафу итүче, кичерүче. Без бөтенебез дә бит инде ялгышабыз, хаталанабыз. Беребез дә фәрештә түгел, шулай бит? Э, белеп тә кайбер гөнаһ эшләп куябыз, кайбер вакытта онытылып эшләп куябыз, ялгышлык белән. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы гөнаһларыбызны гафу итеп кичереп тормаса, җәмәгать, без инде бердә мондый мул рәхәт тормышта яши алмасыек. Чөнки любой гөнаһ ул инде артыннан тартып килә берәр проблема. Шулай бит? Инде әйткән ик Шура сүрәсендә дә Аллаһ Тәгалә әйтте, сезгә ирешкән бәла-казалар ди, үз кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһлар сәбәпле ди. Менә безгә төрле чирләр киләме, э, аварияләр буламы, пожар чыгамы, берәр җирне авырттырып сындырабызмы, вирус эләктерәбезме, финансовый берәр проблема буламы, башка башка нинди генә бәла-каза килмәсен, аның төп бер сәбәбе ул гөнаһлар күбәю, гөнаһлар артып китү җәмәгать. Һәм монда да Аллаһумма иннәкә афуун, и Раббым, дөреслектә син гафу итүче. Тухиббул афуа, һәм гафу итүгә яратасың. Аллаһ Тәгалә чынлап та җәмәгать адәм балаларын гафу итергә ярата. Чөнки нәрсә ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, берәрегез ди, тәүбәгә килә икән ди, ялгышлыкларын танып, Раббысыннан гафу сорый икән ди, Аллаһы Тәгалә, ди, бу колы өчен шатлана, ди, сөенә, ди. Кара, үзгәрде бит бу, дип. Үзгәрде бит бу, хәмерне калдырды, зинаны калдырды, рибаны калдырды, караклыкны калдырды, туры юлга басты, намазга басты, мәчеткә килде бит, дип сөенә, ди. Менә әле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм чагыштырды. Мәсәлән, син чүлдән барганда ди, синең провизияң, шушы азык-төлегең, суларың төялгән дөяң ди, чүлдә югалды икән ди. Элек бит инде хәзерге шикелле машиналар, поездлар, самолетлар булмаган, кая гына барсаң да, бөтен тәхәрәт ала торган суыңны да, эчә торган суыңны да, ашый торган ризыгыңны да дөягә, әле дөяң булса, шулай бит, хәлле бай кешеләр дөягә төяп, э, сәфәр кыла торган булганнар. Һәм чүлдә шул шудияң югалса, все, чүлдә анда бөтен адым саен кое да юк, кафе да юк, шулай бит. Син анда бер үзең, син анда кеше тапмасаң, ориентировать итмәсәң, все, үлдең, беттең. Һәм менә шушындый провизия төялгән дөяң ди, югалып ди. Һәм эзли-эзли үләм дип ятканда ди, шушы дөяң килеп чыкса ди, син ничек итеп шатланасың ди. Кеше бит инде бик каты шатланачак, шулай бит инде э, сикерәчәк, нитәчәк, нишлә, нишләмәс кенә. Һәм менә шушы кеше шатланган кебек, Аллаһы Тәгалә дә ди, шушы колы ди, гөнаһларын туктатып ди, тәүбәләргә килеп ди, истигъфарлар сораса ди, Туры юлга баса икән, намазга баса икән, тәүбәгә килә икән, Аллаһы Тәгалә менә шуның хәтлек ди, бик каты сөенә, шатлана ди үзенең колы өчен. Шуңа күрә нәрсә? Фәфу анни, гафу ит мине. Кичер мине. Менә шушы догада үткәрәбез икән, әгәр дә инде намаз укырга да көч юк, Коръән укырга да хәл юк, яткан килеш шушы доганы гына әйтеп ятабыз икән, һәм кадер киченә тап булсак, Без шушы доганы 83 ел буе кылган кебек, ягъни э, нәрсә 1000 ай, 30 мең төн шушы доганы кылган кебек әҗер алачакбыз. Әле Аллаһы Тәгалә все кичерәм дисә, безне Аллаһы Тәгалә гөнаһлардан да кичерергә мөмкин. Аллаһы Тәгалә безне анадан туган бала кебек чистартырга да мөмкин. Шуңа күрә җәмәгать менә шушы хәерле көннәрдән инде Э, үзебезне мәхрүм итмәсәк идек. Чөнки җәмәгать Ибн Маҗа җыентыгында килә хәдистә пәйгамбәребез әйтте, әйтте: "Инна һәдә шәһр кад хадаракум" ди. Шушы э, ай җитте ди. Шушы айга ирештегез икән ди. бу айда ди, ва фихи ләйләтун ди, хайрун мин әлфи шәһр. Шушы айда ди, соңгы 10 көнендә ди, бар ди шундый төн ди, 1000 айдан хәерлерәк ди. Һәм мән хуримаһа фәкад хурима хайры куллаһа. Шушы төнне ди, ирешеп ди, гафиллектә ди үткәрә икән ди. То есть шушы төннең ди хәерлелеген ала алмаса ди, ул бөтен хәерлектән дә ди мәхрүм калачак ди. Бөтен хәерлекләрдән дә мәхрүм калачак ди. Ва ла юхрам хайруха илля мәхрүм ди. Инде бу ди хакыйкый мәхрүм булачак ди. Күпме хәерлектән дә үзен мәхрүм иткән, югалтуда, хәсрәттә булган кеше булачак ди. Шуңа күрә җәмәгать Менә бу э, Аллаһ Тәгалә безгә гомер бирде, әлхәмдулилләһ, шулай бит ирештерде икән шушы төнгә. Әгәр дә изгелектә үткәрмибез икән, без бик каты югалтуда булачакбыз. Шуңа күрә озын сүзнең кыскасы җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә тагын бер бүләк бирде, шушы соңгы 10 көнгә ирештерде. Шушы соңгы ун көнне тагын да тырышыбрак үткәрергә. Безнең бит инде алайса киресенчә, Рамазан аенда без таравихка да йөри башлыйбыз, Коръән дә укый башлыйбыз, шулай бит. Ә Рамазанның ахыры җиткәч, все, таравихка да килми башлыйбыз без, Коръән дә укылмый башлый. Ә ул киресенчә булырга тиеш. Уже соңгы считанные дни, санаулы көннәр калгач, безнең тырышлык һәр көн саен арта барырга тиеш. Ә безнеке киресенчә кими, шулай бит. Таравихка да кеше сирәкләнә, зикер әйтүдә дә ялкаулана башлыйбыз, сәдака бирүдә дә саранлана башлыйбыз. Безнең ай башында гына булып ала да бер шундый подъем диек, аннары полный спад була. Юк, җәмәгать. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Әгәр дә шушы айны ди, шушы көннәрне ди, э, фазиләтен ала алмаса ди, ул инде бик күп хәерлектән мәхрүм булыр ди. Шуңа күрә җәмәгать шушы санаулы көннәрне изгелектә үткәрсәк иде, э, ничектер э, бер өлешен йоклап алыйк та, калган өлешен инде намазларда, Коръән укуларда, зикр, тәсбихләрдә үткәрергә Алла субхана ва тәгалә насыйп әйләсен. Бәлки шушы төндә кылган изгелекләребез безне Аллаһы Тәгаләнең ачуыннан, аның җәһәннәмнән саклап калыр. Чөнки әле белмибез киләсе Рамазаннарга кем ирешә дә, кем булмый. Шулай бит, менә бит инде танышларыбыз арасында да бар, теге Рамазанда безнең белән ия, ә бу Рамазанда инде безнең белән э, бу айга ирешә алмады. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне шушы көнгә ирештерде икән, җәмәгать, мәхрүм калмыйча хәерлектә үткәрергә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Анадан туган бала кебек инде чистарынырга Аллаһ Тәгалә безгә э, фазыйләтен бирсә иде. Субханакалла бихамдик, ва ашһаду илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.